الله أكبر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، الذين يبلغون رسالات ربهم ولا يخشون أحدا إلا الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әгәр дә җәннәт турында сөйләгән булса, аннан соң җәһәннәм турында сөйли. Әгәр дә кәферләр турында сөйләгән булса, аннары соң мөэминнәр турында сөйли. Һәм Аллаһ Тәгалә мөэминнәрнең сыйфатларын аңнатты һәм кәферләрнең сыйфатларын аңнатты. Мөэминнәрнең сыйфатларын аңнатты, мөэминнәр үзләрендә бу сыйфатлар, сыйфатларны тудырсын өчен. Кәферләрнең сыйфатларын аңнатты, мөэминнәр бу сыйфатлардан ерак булсын өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә кәферләрнең, мушрикләрнең, мунафикларның җәһәннәмгә керүләренең сәбәпләрен аңнатты. Һәм аларның гамәлләренең юкка чыгуга сәбәп булучы гамәлләрне аңнатты. Һәм шулардан берсе калеб, калебның хәле. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валлазина кафару фата'сал лахум ва адалла а'малахум, залика бианнахум кариху ма анзалаллаху фаахбата а'малахум." Коръәнгә ышанмаучылар. Коръәнгә ышанмаучыларны, кәферләрне Аллаһ хур вә рисвай һәм халәк кыла. Вә барча эшләрен батыл файдасыз кылыр. Ни өчен? Ни өчен Аллаһ Тәгалә аларны аларга хурлык һәм халәк бирде? Халәк итте. Бу хөкем аларга Аллаһ иңдергән Коръәнне мәкруһ күргәннәре өчендер, гамәлләрен батыл кылды. Ягъни Аллаһ Тәгалә иңдергән хөкемнәрне мәкруһ итеп күрделәр. Аның буенча яргә яшәргә теләмәделәр. Рибага кайтсак, риба ярый дип әйттеләр. Хәзер бүтәнчә яшәп булмый диделәр. Хатын-кызның яулык киюенә каршы килделәр. Заманасы бүтән диделәр. Һәм менә бу каршылык күрсәтү шәригатькә аларны көферлеккә эттәрде. Һәм шуның сәбәпле Аллаһ Тәгалә фәәхбата әгъмаләһум гамәлләрен юкка чыгарды. Ягъни ни өчен? Кәриху ма әнзәләллаһ. Аллаһ иңдергән Коръәндәге хөкемнәрне мәкруһ күргәннәре сәбәпле. Бу йөрәк торышы, торышы. Йөрәкләрдәге чирләрне үзгәртергә теләмәделәр, моңар тырышлык күрсәтмәделәр. Коръәнгә карата, шәригатькә карата мәхәббәт тудырмадылар. Гыйлемсезлек сәбәпле, наданлык сәбәпле. Икенче сәбәп булып тора Аллаһ Тәгаләнең ачуын чыгара торган гамәлләргә иярү. Залика бианнахум калу лиллазина кариху ма наззалаллаху санути'укум фи бa'дил амр валлаху я'ламу исрарахум. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. Аллаһ Тәгалә әйтә, кәферләр шулай дип әйттеләр. Аллаһ Тәгалә иңдергән шәригатьнең багзысына иярәчәкбез. Базысына иярмәячәкбез. Ягъни теләгәнен теләгәнебез теләгәненә иярәчәкбез. Безгә рәхәт булмаганына иярмәячәкбез. Аллаһ Тәгалә аларның йөрәкләрен белә. Һәм үлгәндә мондый кешеләр шәригатьнең бер өлешенә ияреп, бел өлешен калдырган кешеләрне Аллаһ Тәгалә әйтә, фәрештәләр җаннарын алганда йөзләренә сугачаклар. Ни өчен шундый хәлгә төштеләр? Зәлика би әннәһум иттәбәу ма әсхаталлаһ. Аларга шундый җәза Аллаһ ачулана торган нәрсәгә иярүләре вә Аллаһ разый була торган яхшы гамәлләрне яратмаулары өчендер. Алар Аллаһ аларның гамәлләрен бетерде. Ягъни шуның сәбәпле Аллаһ Тәгалә гамәлләрен юкка чыгарды. Аллаһ Тәгаләнең ачуын чыгара торган гөнаһларга иярүләре өчен һәм Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын чыгара торган, ризалыгына китерә торган гамәлләргә карата яратмаулары өчен. Ягъни мөэмин үзендә Аллаһ Тәгаләнең сүзләренә карата, пәйгамбәребезнең сүзләренә карата мәхәббәт тудырырга тиеш. Һәм гөнаһларга карата нәфрәт, яратмау тудырырга тиеш. Шулай ук, ничек мин әйттем, Аллаһ Тәгалә халәк булган кавемнәрнең халыкларын сыйфатларын аңлатты. Һәм аларның халәкәткә китерә торган сыйфатларын белдертте безгә. Һәм әгәр дә кеше бу сыйфатларга иярә, Үзендә бу сыйфатларны тудыра, бу шулай ук гамәлләрнең юк булуына китерә. Аллаһ Тәгалә әйтә Мәккә мөшрикләренә, Сезгә кадәр булган кешеләр, алар сездән дә куәтлерәк, көчлерәк иде. Аларның маллары һәм балалары, балалары сездән күбрәк иде. Һәм алар үзләренең дөньядагы насыйплары белән насыйпларын кулландылар. Сез кулланган кебек. Һәм ахирәттә файда китермә торган, китерми торган гамәлләрдә гамәлләрне эшләделәр. Сез дә шулай эшлисез, диде. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә, Истамта'аллазина мин кабликум би халакихим ва хуттум каллазина хаду. Ягъни алар үзләренең дөньядагы насыйпларын тулысынча алырга теләделәр. Бу дөньяга гына омтылдылар һәм файда, шуның сәбәпле файда китерми торган гамәлләр белән шөгыльләнә башладылар. Һәм сез дә шулай файда китерми торган гамәлләр белән шөгыльләнә башладыгыз. Һәм сәбәбе моның булды: Улаика хабитат а'малухум фид дунья вал ахира. Аларның дөньядагы һәм ахирәттәге гамәлләре юкка чыкты. Вә улаика хумул хасирун, һәм алар хәсрәткә төшүчеләр. Ни сәбәпле? Аларның сыйфатлары аларга кадәр булган халыкларның сыйфатлары кебек булды, халәк булган халыкларның сыйфатлары кебек булды. Сыйфатларын үзгәртергә теләмәделәр. Гыйбрәт алмадылар һәлак булган халыклардан. Һәм тегеләр дөнья белән шөгыльләнгән сыман, болар да шулай итеп шул ук рәвештә шөгыльләнделәр. Һәм ахыр чиге хабитат а'малухум фид дунья вәл ахира дөньядагы һәм ахирәттәге гамәлләре юкка чыктылар һәм хәсрәттә булдылар. Шулай ук гамәлнең юкка чыгуның сәбәбе булып тора. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннәлләзина кафару ва садду ан сабилиллаһ ва шаккур расул мин ба'ди ма табайяна лахумул худа ла ядурруллаһа шай'a ва саяхбиту а'малахум". Кәферләр, иннәлләзина кәфәру, дөреслектә көферлек ышанмаучылар, кәферләр, ышанмаучылар садду ан сәбилилләһ Аллаһ юлыннан, Аллаһ юлына нәфрәт салдылар, тудырдылар. Аллаһ юлыннан кудылар, Аллаһ юлын яптылар, ябырга тырыштылар. Һәм пигамбәребезгә каршылык күрсәттеләр. Юллар, пигамбәребезнең юлы ачыкланганнан соң. Алар берничек тә Аллаһ Тәгаләгә һәм Аллаһ Тәгаләнең диненә зарар китерә алмаслар. Ләкин сәюхбитулла сәюхбиту а'малахум Аллаһ Тәгалә аларның гамәлләрен юкка чыгарачак. Ни, бөтен тырышлыкларын юкка чыгарачак ни сәбәпле? Беренчесе Ислам диненә керүдән тыйдылар. Икенчесе пигамбәребезгә каршылык күрсәттеләр. Һәм шуның мисалы булып тора хәзерге вакытта ачык итеп ачык итеп Аллаһ юлына Аллаһ юлына керүдән тыймасалар да, кайбер мөселманнар дин әһеленә карата, гыйлем әһеленә карата нәфрәт тудыралар, аларның кимчелекләрен тараталар һәм кешеләр аларга карата, кешеләрнең аларга карата нәфрәтләре тудыра. Һәм моның белән Мондый мөселманнар дин әһеленең кимчелекләрен таратып, мөселманнарны һәм бүтән кешеләрне дин юлыннан куалар. Һәм менә бу аятькә туры киләләр. Һәм курыксыннан андый кешеләр сәюхбиту а'малахум Аллаһ Тәгалә әйтә, андый кешеләрнең гамәлләрен юкка чыгарачак. Изгелекләре юкка чыгачак, гөнаһлары артачак. Шулай ук сәбәпләрдән берсе булып тора ул әдәпсезлек пигамбәребезгә карата. Аның сөннәтенә карата, аның сүзләренә карата. Әдәпсезлек аның тормышына карата. Я әйюһәлләзина аману ла тарфау асватакум фаука саутин наби. И мөминнәр, тавышларыгызны пигамбәр тавышыннан артык күтәрмәгез. Тавышларыгызны пигамбәрнең тавышыннан артык күтәрмәгез. Пигамбәребез үлде, вафат булды. Аллаһ Тәгалә җанын алды, ләкин пигамбәребез, ләкин сәхабәләр алар аның сүзен тормыш юлын тапшырдылар. Һәм мөэмин шул тормыш юлын өйрәнеп, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмнең сүзләрен өйрәнергә тиеш һәм аларга каршы чыгарга тиеш түгел. Моның нәтиҗәсе булачак, Ан тахбата а'малакум ва антум ла таш'урун. Әгәр дә тавышыгызны пигамбәрнең тавышыннан да артык күтәрсәгез, аның сүзенә каршы килсәгез, аңа карата әдәпсезлек күрсәтсәгез, гамәлләрегез юкка чыгыр. Сез сизмичә гамәлләрегез юкка чыгыр. Ягъни кеше хәтта сизмәс тә моны. Ләкин ахирәттә гамәлләрен тапмыячак. Шуңар пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә карата әдәплек бу әдәп булырга тиеш. Һәм аның әдәпләре бар. Аллаһ кар Аллаһка карата әдәп бар, пәйгамбәребезгә карата бар, бөтен мәхлукларга карата бар. Моны кеше өйрәнергә тиеш. Чөнки әдәпсезлек ул менә бу гамәлләрнең юкка чыгуына бер сәбәп булып тора. Һәм кеше моны сизмичә калачак. Шулай ук гамәлләрнең юкка чыгуының бер сәбәбе булып тора, ул дөньяга гына омтылу. Дөньяны ахирәт өчен кулланмау. Аллаһ Тәгалә әйтә, Мән кәнә юридул хәятәд дөнья вә зинәтәһә нуәффи иләйһим әгъмаләһум фиһә вә һум лә юбхасун. Кем дөнья тормышын һәм аның зиннәтен тели, без аларга бирәчәкбез. Без аларга файдаланырга дөнья белән бирәчәкбез. Һәм эшләренә кимчелек китерелмәс. Ләкин Улаика аллазина ләйсә ләһум фил ахирати илля нар, аларга ахирәттә уттан башка бер нәрсә дә юк. Дөньяны гына уйлау, ахирәтне кайгырмау, дөньяңны ахирәт өчен кулланмау. Дөнья тормышы ул вакытлыча гына, ләкин чын тормыш ул ахирәт тормышы. Я ләйтәни каддәмту ли хаяти. Кайчан кеше әйтәчәк, Фәҗр сүрәсендә килә, ахирәттә үз гамәлләрен күргәч, җәһәннәмне күргәч әйтәчәк, тормышым өчен әзерләгән булсам иде. Ягъни дөнья тормышын тормыш итеп күрмәс, ахирәт тормышын гына тормыш итеп күрер. Тормышым өчен әзерләнгән булсам иде. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, андый кешеләр турында, әзерләнмәгән кешеләр турында, Улаика ләзина ләйсә ләхум фил ахирати илля нар. Аларга ахирәттә уттан башка бер нәрсә дә булмаячак. Ва хабита ма санау фиха ва батилум ва батилун ма кану я'малун. Аларның эшләгән эшләре, изгелекләре юкка чыгачак. Батил булачак, диде Аллаһ Тәгалә. Шулай ук гамәлләрне юкка чыгаручы гамәлләрдән булып тора ширк. Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш китерү. Яки бөтенләй диннән чыгу, яки тыштан динне күрсәтү, эчтән көферлек булу, кәфер булу. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва лакад ухия иләйкә ва иләлләзина мин каблик ла ин ашракта ла яхбатанна амалук ва ла такунанна минал хасирин." Сиңа һәм сиңа кадәр булган пигамбәргә без иңдердек, әгәр дә син Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш китерсәң, гамәлләрең юкка чыга. Һәм ахирәттә хәсрәткә төшүчеләрдән булачаксың. Вә мән яртәдид минкум ан динихи, ә кем динен калдырды, Коръәннән борылды һәм бу хәлдә үлде, Фәуләика хабитат әгъмалүһүм, шул кешеләрнең бөтен изгелекләре юкка чыгачак. Фид дөнья вәл ахира, дөньяда да, ахирәттә дә. Әни кеше бу эшләрдән ерак булырга тиеш. Ширкка, ширк гамәлләрен, көферлек гамәлләрен өйрәнергә тиеш. Алардан ерак булыр өчен, сакланыр өчен һәм гамәлләрен саклар өчен. Һәм диннән чыгу ул бөтен гамәлләрне юкка чыгаручы, чыгаручы гамәл. Һәм шулай ук бар бөтен начар гамәлләреңне изгелеккә әйләндерүче гамәл. Ничек бар бөтен начарлыкларыңны Бөтен изгелекләреңне юкка чыгаручы гамәл, ул ширк, көферлек, диннән чыгу булса, шулай ук бар бөтен начар гамәлләреңне изгелеккә әйләндерүче гамәл. Аллаһ Тәгалә әйтә, ә кем иман китереп, иманлы булып, Аллаһ Тәгаләгә, аның вәгъдәсенә, ахирәтенә ышанып, Начар гамәлләрен үзгәртте һәм Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын таләп итеп тәүбә кылды. Фәуләикә юбәддилуллаһу сәййиәтиһим хәсәнәт. Тәүбә кылган кешеләрнең сәййиәтләрне, ягъни гөнаһлы эшләрен Аллаһ Тәгалә изгелекләргә әйләндерер, диде. Ихласлы тәүбәне кылган кешене, кеше Аллаһ Тәгалә аның начар гамәлләрен изгелекләргә әйләндерде, әйләндерер, диде Аллаһ Тәгалә. Шуңар кара, карата тәүбә кылырга кирәк, ашыгырга кирәк, онытмаска кирәк. Үлем килгәнче. Субханакаллаһумма.